Бүгін енді біз ресурсный центр опоры героевта зор шара өткердік. Всероссийский акция «Қызыл ромашкалар». Мұса Жәлилге езде 20 жылдығына бағышланған шара бітін Райсай бола баршақ. Біз мұнда біріншіден өткердік бұл шараны. Екіншіден енді біз эстафетный палочканы біз енді бүтән шахарға бердік. Сахалин деген регионына. Хам енді Қызыл ромашка акциясы қазір енді біздің шунда ұзашақ, шул өлкәдә ұзашақ. Шулай енді біздің шарада біз Мұса Жәлилнің туғаннары, Мұса Жәлилнің қызы белән Люция исемле кызы белән очраштык, аңгәмә кырдык Телемост. Шуннан соң инде без бөтен акциядән соң бөтен кунаклар җыелышып, аска төшеп, без инде монда ясыйбыз кирәкле яраклы әйберләр. Безнең солдатларга мешоклар, мешокта безнең бәләкәй генә бүләк, кирәкле яраклы әйберләр, личный гигиена әйберләре, я подушка инде, менә госпитальгә булса инде үз куллары белән апалар, әбиләр, малайлар хәтта үз куллары белән тегәләр безнең подушкалар госпитальгә еме. Костлар, югыйсә безнең бойцларга, военный частьләргә булса, алар бәләкәй генә бүләкне ясап, 23 февральгә һәм инде Мұса Жәлилнең 120 еллыгына бүләкләр әзерлиләр. Безнең монда әзерләнгән бүләкләребез Мұса Жәлилгә bağışlanğan şarada военный частьтә сывыл җирендә анда бүләк ителәчәк. Яшьләрдә килде, яшьләр хатлар яздылар. Хатта инде Мұса Жәлилнең портреты Мұса Жәлилгә 120 ел дип исемләнгән хат китте. Һәм инде үзебездә киткән вакытта, киткән очракта без үзебездән алып аларны сывыл җирләренә, малайларыбызга, батырларыбызга үз кулларына биреп рәхмәтләрне яудырабыз. Бу опорлар үзәгендә мин волонтер. Мин монда бик яратып йөрим, һәм инде сугышчыларыбызга да бик яратып ярдәм итәм. Һәм инде менә шушындый төрле чараларны уздыруда да катнашам. Быел безнең зур юбилейлар елы. Шуларның берсе ул да булса Мұса Жәлилнең 120 еллыгын билгеләп үтәбез. Һәм без менә шушы үзәктә иң беренчеләрдән булып Мұса Жәлилгә багышланган кичә уздырдык. Biz моны юк өчен генә уздырмадык, чөнки безгә менә шушы 15 көнлектә бик күп регионнар, бик күп шәһәрләр кушылачак Красная ромашка акциясына. Инде менә безнең 4-5 шәһәр кушылды, ул да булса безнең горурлы кышта менә безне Луганск, Донецк шундый кулачлап каршы алды, бик рәхәтләнеп кушылды. Аның туган ягы Оренбург безгә кушылды. Сахалин, хәтле Сахалин. Инде безнең белән бер командада Кызыл ромашкалар акциясында. Миңа калса, монда әле бик күп шәһәрләр безгә кушылачак. Менә сез күреп торасыз, безнең хәзер шушы акция башланды. Безнең балалар рәсемнәр ясыйлар, хатыннар һәм инде сугышчыларның әниләре, гомумән әниләр сугышчыларга хатлар язалар. Без үз чиратында ул хатларны әлбәттә инде сугышчыларыбызга илтеп тапшырырбыз дип ышанабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Минем исемем Тәҗиева Гульфия Фәрәкша кызы. Мен руководителінде җитәкче булам Казань с вами дигән волонтер группасы. 22 елдан без Марҗани мәчетендә эшли торган волонтер группасында эшли башладык, сеткалар үрә башладык. Аннан әбиләрнең бөтен сондыклары Марҗани мәчетенә килеп җитте. Шул тукымлардан апаларыбыз трусилар, туникалар текте. Хәзердә менә апалар, әбиләр җибәрәләр ул тканьларны, әлхәмдүлилләх шөкер. Аннары инде менә апаларыбыз, кем әбиләребез инде уйык баш бәйли, әлхәмдүлилләх шөкер. Кемдер киптерә алмаларны да киптерәләр. Һәрбер кеше тырыша үзечә. Һәм менә без эшли башладык студентлар белән, безнең белән менә бик әйбәт элемтәдә автодорожный транспортный техникум именно обыденного һәм КАИда менә ишетми торган студентлар белән без бик зур эш алып барабыз. Һәм менә шул яшьләр белән эшли башлагач, безнең тагын шундый зур бер направление, военно-патриотическое направление, без хатлар яза башладык балалар белән. Балалар бакчасы, садиклар, аннары хәзер мәктәпләр,
колледж бар, институт бар белән. Менә шулай Санкт-Петербургка былтыр барып, Санкт-Петербургта шундый мастер-класс уздырдык без. Без безнең хат менә шундый ул кичкенә генә мини посылка шикелле була. Чөнки хат эченә без дуга салабыз. Православный кем теле мусульман дугасын алам. Һәм без аңлатабыз һәм менә Аллаһ Тәала бар егетләребезне сакласын. Алар әйтәләр, а если моя молитва попадет мусульманину, он же не православный, без аларга аңлатабыз. Бер окопта мусульман кешесе дә бар, татар кешесе дә бар. Алар бер-берсе белән бүлешәләр. Аннары без шул конверт эченә куябыз триколор Российской Федерации, триколор Татарстана. Һәрбер балага без аңлатабыз менә ул безнең флагта булган төсләрне, нәрсә ул аның төсе мәгънәсен. Әлхәмдүлилләх шөкер бүгенге көнгә балалар белә ул төсләрне. Без аларны аңлатабыз һәм менә 80 җиңү безгә 80 ел бәйрәменә багышлап без барысына да күрсәтә башладык безнең Совет Союз флагыбызның. Менә Рейхстагка нинди флаг такканнар, менә шуны, анда безнең даже язылган 150-й стрелковый ордена Кутузовой Идрисской дивизии дигән надпись бар. Менә шул надписларны да без балаларга аңлатабыз һәм әйтәбез, балалар тарихны менә язсалар да, язмасалар да, үзгәртсәләр дә, сез үз балаларыгызга белдертергә тиеш. Менә 45-нче елда, 1945 елда, менә именно шул флагны безнең солдатларыбыз Рейхстагка күтәрделәр. Һәм менә бу безнең беренче безнең дуга бара, аннары безнең менә триколор бара, флаг, аннан соң өченчесе безнең бара балаларның рәсемнәре. Ул рәсемдә һәрбер бала үзенең күңелен кертә. Аннары без шул конверт эченә чай пакетын да куябыз, носки да куябыз, аннары конфет инде основной. Һәм беләсезме, һәрбер хатта менә 25-нче елда һәрбер хатта безнең Муса Джалилнең шигыре яулык, кул яулык. Нишләп ул безнең менә именно Муса Джалилнең шигыре безгә 9 майда бер ханым үзенең туганның крестник ул әйтә, крестник Алтай дигән позывной белән егетнең безгә шигырын җибәрде. Нарисуй мне солнышко милое. Һәм безнең акция шулай башланды да, нарисуй мне солнышко милое. Без ул шигыр белән башладык. Һәм әйтәбез, менә исегездә тотыгыз, бу шигырь язылган май 2025 года. Һәм менә шул конвертны тутырып бетергәч, без балаларга укыбыз Муса Джалилнең шигырын яулык. Без аңлатабыз һәрберсенә ул яулыкның мәгънәсен. Ничек әби бабайларыбыз үзенең менә сөю хисләрен шул яулык аркылы белдерттеләр. Һәм менә аннары һәрберсе шундый тың итеп тыңлыйлар и әйтәбез, менә балалар карагыз. Ул кул яулык язылган 1942 елда. Хәзер безнең 2025 ел. Менә ике төрле сугыш, ике төрле поколение. Сөю хисләре, патриотизм, менә ул шундый шын мәгънәле безнең ценность диябез инде, вечный ценности, алар мәңгелек яшәячәкләр бу кеше бу дөньяда булган яшәгәндә. Һәм менә безнең бүгенге без старт бирдек яңа акциябызга ромашка дигән, кызыл ромашка. Ул беләсезме, ул шундый менә сугышта 1942 елда язылган булса да, ләкин ул позитив, ул менә безнең табигать, ул безнең менә егетебез шундый авыру җәрәхәтләнсә дә турып китте, иле өчен, безнең өчен. Һәм менә без шул идеяны, патриотик идеяны, үзеңнең илеңне ярату идеяңны, менә сөю менә шундый хисләрен һәрбер кешегә җиткерергә ниятлибез. Һәм беләсезме, безнең хатларны менә солдатлар алгач, без өметләнәбез, менә Татарстанда яшәми торган егетләр, гаиләләре белән Алла бирсә Казанга килгәч, без һәрбер кешедән сорасалар, эй, монда әйтегез әле зинһар өчен Муса Джалилнең һәйкәле кая? Мин шундый авыр хәлдә фронтта, окопта булганда, мин бит Муса Джалилнең шигырьләрен укыган идем. Менә бу безнең основной идея һәм иншалла ниятлибез менә 2026 елны без менә шул һәрбер хатта, һәрбер сеткада, һәрбер бүләктә һәм менә 23 февральгә җыя торган бүләкләрдә дә һәрберсендә кызыл ромашка шигырын куярга һәм безнең Муса Джалил безнең егеттәге хәзерге булган авыр хәлдә егетләребезнең менә шундый патриотик хисләрен иншалла күтәрә ала берсә. Менә шундый безнең ниятебез бар. Аллаһ Тәала ярдәмен бирсен. Наш ресурсный центр «Опора героев» основан в апреле 2025 года. Председателем ресурсного центра «Опора героев» является Мансур Хазрат Джалилиддинов, заместитель муфтия нашего Татарстана.
Мансур Хазрат Джалильдинов также является председателем Патриотического союза, который организован на базе нашего ресурсного центра «Опора героев». В Патриотический союз входит более 40 организаций. Это молодежное движение, волонтерские организации, благотворительные фонды. Мы вместе отправляем гуманитарную помощь ребятам, сплетем сети, делаем чаи, делаем чик-чаки, режем лапшу. А также у нас есть адаптационный отдел, в котором наш боец, который вернулся с фронта без обеих ног, он точно так же с такими же бойцами занимается адаптационной работой. У нас очень большой психологический отдел. Там у нас хорошие, самые лучшие наши психологи работают с бойцами, с детьми, с матерями, с женами, с подростками. Также у нас волонтерское движение очень сильное. И наш отдел, который работает с детьми и матерями, женами, вдовами семей СВО. Сегодняшнее мероприятие было посвящено 120-летию Муса Джалиля. Муса Джалиль актуален сегодня, его произведения актуальны сегодня. Благодаря произведению Муса Джалиля развивается патриотический дух у нашего народа. Ничто не забыто и никто не забыт. 80 лет прошло с момента окончания Великой Отечественной войны, но до сих пор отголоски мы чувствуем в нашей жизни. Сегодняшнее наше мероприятие заканчивается мастер-классом «Красная ромашка». Мы пишем письма нашим бойцам, рисуем красную ромашку, а также пишем им свои пожелания, добрые пожелания. Желаем мирного неба всем. Когда мы едины, мы непобедимы. И однозначно, победа будет за нами.